Арулармы сез, хөрмәтле карендәшләр! Сезне барыгызны да Торыйсын, Җапрак бәйрәме белән котлыйм. Бу олы бәйрәм изге өчлекне, Атаны, Улны, Святый Тынны данлау һәм апостолларга изге тын иңүне белдереп, Пасхадан соң илленче көнне билгеләп узыла. Кечкенәдән истә калган Торыйсын көнне капкаларны, йортларны, Каен, миләш һәм башка агач ботаклары белән бизи идек. Бу җола безнең авылда әле бүген дә истә. Аллага шөкер. Керәшеннәр җыр-биюләргә, гореф-гадәтләргә, җолаларга бик бай халык. Тик бүгенге көндә боларның күбесе инде онытылып бара. Ә менә Туганайлар газетасы һәм сайтларында бер генә җоланы да, матур җыруны да оныттырырга без ирек бирмибез. Әйдәгез, Туганайлар газетасында һәм сайтында халкыбызның, керәшеннәрнең матурлыгын, бөтен үзенчәлеген бергәләп саклыйк. Һәр керәшен җортына